20-нче гасыр уртасында популяр булган япон хәрби сәнгате яшьләр һәм олы яшьтәгеләр өчен арасында хәзер актуаль. Безнең республика егетләре исә бу айда Мәскәүгә ярышка бара. Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов карате турында тулырак белешеп кайтты. Советлар Союзына каратының ниченче еллардан үтеп кергәнен төгәл генә әйтеп булмый. Берәүләр 60-70 елларда диләр. Әмма 1930 елларда ук НКВД тирәсендәгеләр көрәшнең карате төре белән таныш булган диючеләр дә бар. Шунысы хак, халык карате турында беренче тапкыр кинофильмнардан карап белә башлый. 1980 елларда әле каратеның өйрәнү һәм куллану закон тарафыннан тыелган була. Тик ул вакытта берәү дә әле каратеның кешене нәрсәгә өйрәтү турында белмәгән. Кумите у меня не так отточено, как ката. То есть больше тренируюсь ката, занимаюсь этим. Минем кумете бик яхшы килеп чыкмый, шуңа күрә катада җиңәргә омтылам. Күп тапкыр Россия чемпионатына җиңүче булып танылган идем. Карате мине беренчедән тәртипкә өйрәтә. Менә залга кереп килгәч, безгә аңлаталар ничек үзеңне тотарга, сенсей белән ничек сөйләшергә, һәм иде оппонент белән ничек сөйләшергә. Аннары гына шөгыльләнә башлыйбыз. Каратеда 10 кию, ягъни разряд бар. Аларның һәрберсе билгеле бер төс белән билгеләнә. Япониядә элек андый бүленеш булмаган. Ак билбау гына кулланган. Шуннан соң оста шәкертенә билгеле бер вакыттан соң кара билбау биргәннәр. Ләкин Европа халкының менталитеты башка. Аларга үзләренең нәрсәгә ирешкәнлекләрен белеп торырга кирәк. Шуңа күрә төсле билбаулар системасы Европалар өчен кертелә. Хәзер инде бу система Япониянең үзендә дә кулланыла. Һәрбер дәрәҗәнең үз таләпләре бар. Кара билбауга имтихан тапшыру 7-8 сәгатькә сузыла. Кайчакта хәтта берничә көн буе тапшыралар. Кара билбауга тапшырганда спортчы 20-30 кешегә каршы торырга мәҗбүр. В этом году у нас приехали представители с Перми, Ижевска и Чувашии. Быел катнашчылар Перемнән, Чувашидан, Ижевскидан килде. Барлык катнашчылар 500 кеше. Март аенда бөтен Россия чемпионаты һәм бүгенге ярышта без иң яхшыларын сайлыйбыз. Һәм киләчәктә аларны бөтен Россия чемпионатына әзерлибез. Ел сайын карате секцияларына йөрүчеләрнең яшьләр саны арта, ә быел кызлар саны башка елларга караганда 2 тапкыр күбәйгән. Әти-әниләр курыкмыйча балаларын япон хәрби сәнгатенә бирә. Мәсәлән, Алмаз 2 кызын да Кёкусинкай юнәлешенә биргән, һәм алар өчен һич кенә дә борчылмый. У меня 2 дочери, обе начали ходить в карате. Вот, одна первый год ходит, другая уже 3-й год. Им нравится. Минем 2 кызым бар, һәм алар икесе дә карате белән шөгыльләнә. Кечесе 1 ел гына әле йөри, улысы инде 3 ел шөгыльләнә. Аларга бик ошый. Әлбәттә инде сәламәтлек беренче урында. Күп кенә ярышларда катнашабыз. Менә күптән түгел Чувашида гына булдык. Хәзер Васильевада. Безгә бик ошый. Моя сестра начала ходить в карате. Мне тоже начало нравиться карате, и я решила тоже этим заняться. Каратеның кагыйдәләре катлаулы, әмма ул авыр җәрәхәтләрдән сакланырга ярдәм итә. Башка кул белән суырга ярамый. Аяк белән тибү исә шактый авыр һәм аннан саклануда җиңел. Аркага сугу тыела һәм башкала. Шулай каратеның бик күп юнәлешләре һәм мәктәпләре мәгълүм. Мәсәлән, Васильев бистәсендә балалар сётакан юнәлешендә шөгыльләнәләр. Балалар атнасына 3 тренировкада үзләрен ныгыта, ай сайын ярышларда катнаша һәм җәй көннәрендә спорт лагерьләрдә 18 көн бергә карате белән шөгыльләнәләр. Да, наши все спортсмены не ограничивают себя тренировками в зале. Часто во время каникул спортсмены выезжают организованно на различные тренировочные сборы. Әйе, безнең спортчыларыбыз залда гына шөгыльләнми. Каникул вакытында без сборларга йөрибез. Ул официаль һәм клуб сборлары. Әти-әниләр сайлыйлар, кем балалар белән бара. Сборларда көн сайын 2 яки 3 тренировка үткәрелә. Егет кызларга ул бик булыша һәм алар ярышларда үзен яхшы яктан күрсәтә ала. Татарстанга карате көрәше 1978 елда керә башлый. Әлбәттә, бу әле барысы да рәсми рәвештә рөхсәт ителгән дигән сүз түгел. Шуңа күрә башта тренировкалар качып, яшеренеп кенә үтә. Ә инде 2005 елда карате спорт комплексы барлыкка килә һәм кешеләр әлеге спорт юнәлешенә тагын да кызыгып тартыла башлый. Егетләр безгә уңышлар теләп калабыз һәм аларга ярышта җиңүләргә ирешеп медальләр алып кайтырга язсын дибез. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.